Эфирде Яшел Үзән телекомпаниясы һәм Кабат мин Радик Таулин сезгә исәнмесез дип эндәшәм. Атна дәвамында шәһәр һәм районда күпне вакыйгалар булды. Кайберләре турында хәзер коллегаларым белән тулырак итеп сөйләрбез. Халкыбыз бәйрәмнәр ярата безнең һәр бер чараны күтәренге күңел белән каршы ала. Ял көннәрендә күплән җирлекләрдә авыл көне узды. Җырмың, кунаклар өчен бай мәдәни программа әзерләнгән. Бәйрәм кысаларында концерт чыгышлары, милли уеннар, спорт ярышлары, балалар өчен күңел ачу мәйданчыклары һәм төрле бәйгеләр үткәрелә. Иң актив катнашучыларга һәм җиңүчеләргә сөлге җыю вакытында тупланган бүләкләр тапшырыла. Авыл бәйрәме ул күңел ачу чарасы түгел, туган якка мәхәббәтне, милли гореф-гадәтләрне саклауны һәм буыннар арасындагы бәйләнешне ныгытуны максат итеп куйган әһәмиятле вакыйга. Әҗәмих мәчетендә интерактив сессия узды. Сүз полилингваль мәктәп төзелеше турында барды. Алай гына да түгел, чарада катнашучылар, меценатлар, дин әһелләре, педагоглар һәм ата-аналар киләчәк буынны тәрбияләү, бүген көнгә көн кыйммәтләре, патриотизм һәм заманча укыту методлары турында сөйләшә. Теманы Әлфия Мөхәммәтшин дәвам итә. Хәзер булачак полилингваль мәктәп бинасында монолит эшләре төгәлләнә. Диварларны торгызу өчен кирпич кайтарылган. Бинаны тышлау материалын сатып алу өчен акча җәлеп итү бурычы тора. 7 миллион сумга якын акча табарга кирәк. Шул исәптән түбә ябу эшләренә. Әле бу төзүчеләрнең хезмәт хакын исәпкә алмаганда. Строится этим всем миром. Эшмәкәрләр өчен дә бик җиңел вакыт булмаса да, алар тырышалар. Форсаттан файдаланып, барысына да рәхмәт белдерә. Чарада катнашучылар һәм оештыручылар район башлыгы белән бергә төзелә торган бинаны карый, башкарылган эшләрне бәяли. Каюм Насыйри исемендәге рухи агарту үзәген төзү 2 ел элек башлана. Ул 500 укучыга исәпләнә. Басым рус, татар, гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнүгә ясала. На 3 этажа у нас порядка 300 квадратных. Этажей по 1500 квадратов. Аннары программаның төп өлешенә интерактив сессияга күчәләр. Очрашуда эшмәкәрләр, дин әһелләре һәм ата-аналар полилингваль мәктәп перспективалары турында фикер алыша. Есть люди близкие к образовательному процессу. Белем бирү процессына якын эш тәҗрибәсе булган кешеләр бар. Күп кенә уку-укыту процессларының башлангычында торучылар. Безгә аларның киңәшләрен ишетү кирәк. Кызыклы очрашу булачак. Игътибар үзәгендә мәктәп эшчәнлегенең бердәм концепциясын эшләү һәм төзелеш эшләрен тәмамлау өчен инвестициялар җәлеп итүнең механизмларын билгеләү. Очень рад и горд. Безнең шәһәрдә искиткеч проект булуына бик шатман. Ул стандарт һәм гади түгел. Проект чын күңелдән эшләнә. Уку йортын алга таба төзү актив гамәли хезмәттәшлекне күздә тота. Проектны гамәлгә ашыру бизнес, меценатлар һәм дәүләт партнерлыгы аша барырга тиеш. Әлфия Мөхәммәтшин, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. 7-нче лицейда Герой партасын ачтылар. Махсус хәрби операциядә катнашучы Денис Майоров хөрмәтенә истәлек билгесен ул тәмамлаган мәктәптә унаштырганнар. Денис разведка ротасында хезмәт иткән һәм хәрби биремне үтәгәндә батырларча һәлак булган. Аны укытучылары һәм сыйныфташлары ничек хәтерлиләр һәм бу парта артында утырга кем мактаулы хокук алачак? Алдагы сюжетта. Махсус хәрби операция хәрбие Денис Майоров ватан өчен иң кыйммәтлесен үз гомерен бирде. Аның батырлыгы һәм ватанга тугрылыгы үсеп килүче буын өчен мәңгегә үрнәк булып калачак. Ул безнең герой. Ул утырып калмады, үзе барырга теләде. Калырга мөмкинлек булса да, әни мин булдыра алмыйм диде. Анда балалар, кешеләр үлгәч, мин тыныч кына ашый да алмыйм, йокламаячакмын дип әйтте. Аның батырлыгы истәлегенә 7-нче лицейда тантаналы рәвештә Герой партасын ачтылар. Денис Майоров 2022 елда мобилизация буенча хезмәткә китә. Разведка ротасында хәрби бурычын намус белән үти. 2025 елның июлендә хәрби биремне үтәгәндә батырларча һәлак була. Сыйныф җитәкчесе һәм сыйныфташлары өчен Денис мәңгегә күрше партада шат күңелле егет булып калачак.
Он был верный друг. Ул тугры дус иде. Мин аны балыкчы буларак хәтерлим. Ул дусты белән һәрвакыт балыкка йөри иде. Кайвакыт дәресләрне дә калдырды. Андый хәлләрдә булды. Ләкин минем хәтердә күңелле һәм уңай булып кына калды. Аңардан бары тик уңай энергия гына килә иде. Денис это, знаете, как одноклассник, не тот, в которого можно. Денис ул күчереп язарга мөмкин булган кеше түгел, ләкин ул бөтен сыйныф өчен җаны тәне белән борчылган кеше. Аңа теләсә нинди үтенеч белән мөрәҗәгать итәргә мөмкин иде. Бу кеше һәрвакыт елмая һәм бөтен сыйныфның кәефен күтәрә иде. Партада әлеге мәктәпне тамамлаган герой турында мәгълүмат, аның биографиясе һәм героик юлын тасвирлау урнаштырылган. Аны мәктәп кабинетларының берсенә урнаштырачаклар һәм аның артында уку хукукы иң-иңнәргә биреләчәк. Проект үсеп килүче буын өчен мөһим ориентир булып тора. Парты героев реализуется в рамках партийного проекта «Партия Единая Россия». Герой партысы проекты Бердәм Россия партия проекты кысаларында гамәлгә ашырыла. Әмма 2024 елдан Татарстанда Яшь гвардиядә бу проектка кушылды. Казан шәһәрендә 13тән артык парта ачылган һәм бүген Яшел Үзәндә без Татарстан башкаласыннан читтә беренче партаны ачабыз. Яшел Үзәндә герой партасы ачылу өчен батырлыкны истә тотарга һәм бәяләргә өйрәтүче яңа традициянең башы Денис Майоров якыннары, укытучылары һәм туган шәһәрнең барлык халкы хәтерендә мәңгегә калачак. Айгөл Гатаулина, Татьяна Каварина, Андрей Лопатников, Яшел Үзән хәбәрләре. Һәр вакыт әзерлек сызыгында Васильевский шифаханәсендә гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Яшел Үзән хезмәткәрләре янгын тактик өйрәнүләр үткәрде. Янгын сөндерү һәм балаларны ашыгыч эвакуациялау буенча чираттагы тренировканы беренче тапкыр балалар корпусы бинасында оештырдылар. Хәзер анда 200дән артык укучы ял итә. Янгын куркынычсызлыгы буенча дәресләрне гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре барлык лагерьларда да үткәрә. Киләсе Шу Идел Орияғы зонасында орнашқан авангард палаткалы лагерында. Июнь айында Россия хәтер һәм кайгы көнен Бөек Ватан сугышы башлануын билгеләп үтә. Бу датага мирас балалар лагерында укучылар да кушылды. Үз эшчән рассам Александр Корсаков аларга ватанны саклаучыларга багышланган күргәзмәсен тәкъдим итә. Бу Бөек Ватан сугышы турындагы атаклы рәсемнәр күчермәләре генә түгел, сугыш чоры артефактлардан инсталляция белән яраштырылган полотнолар. Сзади, видите, боец тоже ползет. Страшно, очень страшно. Видите, молодой боец. Но приказ есть приказ. И поэтому они продолжают движение. Мирас лагере тәрбияләнүчеләренә гадәти булмаган күргәзмәне сугыш башланган көнне тәкъдим иттеләр һәм шуңа күрә ул тагын да көчлерәк тәэсир калдырды. Матур полотнолар Бөек Ватан сугышы чорының чын музей экспонатлары кебек. Он поднял эту проволоку, и под этой проволокой прошел взвод. Ну, конечно, его тут же пулемет срезал, его убили. Күргәзмә авторы Горький исемендәге завод технологы Александр Корсаков балалар панно бизибордларыннан башлады. 5 ел элек менә шундый инсталляцияләр идеясе туды ди. Это фанера большая, толстая, потому что на полотно не приклеишь все это. Бу юан фанера, аны полотнога ябыштырып булмый бит. Арт плакатлардан башладым һәм миңа картиналар ясасыннар дип уйладым. Автордашлары булып хатыны Ольга Геннадьевна һәм рәссам Валерий Макаров чыгыш ясады. Оста сугыш турындагы танылган картиналарның күчермәләрен ясаган, аста инсталляция өчен урын калдырган. Вот такой кусочек хлеба давали детям. Менә шундый икмәк кисәге бирделәр. Менә шундый ачлык иде. Каеш һәм каска пряжкалары, гильзалар һәм чын чәнечкеле тимер чыбык, тәңкәләр һәм солдат жетоннары. Һәр картинаны тарих дәресләрендә өйрәнергә мөмкин. Монда кырыс сугыш көннәрендә нечкә лирикада батырларның батырлыклары да бөтенләй яшь егетләр язмышы. Вы видите, что солдаты идут в бой. Күрәсезме, солдатлар сугышка баралар, кыр янынан узалар, анда күк төсендәге чәчәкләр һәм алар саубулашкан кебек аларга кагылалар. Укучылар игътибар белән тыңладылар, аларның күбесе өчен сугыш тарихының таныш булмаган фактлары, ләкин сугышкан бабалары турында хәтерлиләр. Мне очень понравилась эта выставка. Миңа ошады, минем Бөек Ватан сугышында әтиемнең бабасы катнашты. Бу гадәти түгел, миңа кызык булды. Сугыш һәм кайгы турында бик көчле тәэсир калдыра. Материалны бирүнең уникаль ысулы тагында күбрәк Калининград өлкәсезләнүчеләренең реаль табышларыннан тәэсирләр бу күргәзмәне үсеп килүче буынны тәрбияләү өчен чын мәгънәсендә кыйммәтле итә.
Это вообще уникальная картина, уникальная. Panorama kebek unikal kartinalar Мәскәүдә Поклонная тавында бар, ләкин бик зурлары. Ә картиналар кебек бер кайда да күрмәдем. Әйдәманнар үзләре дә батырлык рухы белән сугарылган һәм укучылар күргәннәре турында үз күңелләрендә тәэсир калдырырлар дип ышаналар. Это может дойти до души. Күңелгә уелып калырга тиеш. Аларга нәрсәләр булганын күрсәттек. Балалар тоя, хәтта күз яшьләре белән карыйлар. Минем уйлавымча, соңыннан без тагын сөйләшербез, фикер алышырбыз. Күргәзмә һәм тулаем бер көн уяткан хисләрне искә төшерербез. Яшел Үзән тамашачылары да бу гадәти булмаган күргәзмәне карый алачак. Ул сентябрьдә сәнгать галереясендә планлаштырылган. Айгөл Гатауллина, Юлия Озерова, Александр Федоров, Яшел Үзән хәбәрләре. Тарихи хәтерне уята торган сәнгатьтән гаҗәеп җылылык бирә торган иҗатка күчик. Уңайлы алсу төсләргә бай ул. Яшел Үзән сәнгать галереясендә Александра Абельнең үзгәрүчән фантазия образлары күргәзмәсендә әйләнә-тирә дөнья шундый булып күренә. Ә монда тагын эльфлар һәм курчак патшалыгы, искиткеч гобеленнар, заманнар бәйләнеше кебек шелтәр һәм төймәләр. Килегез, күрегез. Хос намышларына күз салык. Июль эссе булса, декабрь суык килә дип фаразлана. Әгәр иртән томан суга таралса, яхшы һава торышы көт. Салават күпере кызарып, төн яктан көн якка таба сузылса, хәвеф билгесе. 2 июльдә ай мөгезенә шиләк элеп булса, көннәр коры торыр. Шиләк элеп булмаса, яңгырга. Ә хәзер синоптиклар мәгълүматы. Бүгінгі тапшырыбыз тамам, хөрмәтле тамашачыларыбыз, Правданың Тару сайтындагы кызыклы һәм файдалы хәбәрләр белән танышып барга онытмагыз. Кабат очрашуларга кадәр саулашабыз.